аккаунтына Рөстәм Нургали улы Миңнеханов үзе язылган. Ул Instagram ярдәмендә татар телен шомарткан. Һәм ул «Эзлим сине» дигән проектны тормышка ашырып, үзе дә көтмәгән, көтелмәгән нәтиҗәләргә ирешкән. Бүген бездә кунакта кем дисезме? Бүген хәерле сәгатьтә тапшыруында кунакта татар малай һәм аның хәләл җефете Илүзә, ягъни Ринат һәм Илүзә Галиәхмәтовлар. Ассаламу алейкум. Дусларым, матурларым, исәнмесез? Гадәттәгечә, дусларым, матурларым, үземне Instagram бите карап утырган кебек хис итеп җибәрдем. Дусларым, сезнең тормышыгыз гел Instagramда, гел YouTube'да, тормышыгызның ничектер реалити шоуга әйләнеп бара кебек тоймыйсызмы? Беләсезме, социаль челтәрләр гомумән бөтен кешенең тормышы хәзер реалити шоу кебек. Чөнки бөтен кеше үзенең тормышын турында сөйли, әйме. Хәзер инде төрле сторис дигән әйберләр килеп чыкты, мәсәлән, Instagramда. Һәр 5 минут саен мин монда киттем, мин моны алдым. Моны ашадым. Шуңа күрә монда минем генә түгел, һәрбер кешенең сәхифәсе реалити шоу, үзе шундый. Шуңа күрә реалити шоу дигән теге, ничек Сез курыкмыйсыз инде бу әйбердән? Курыкмыйм, чөнки бөтен кеше күрсәтә эшен. Без инде безнең язучылар күп, шуңа күрә безне күбрәк кеше белә, без күбрәк кеше карый. Бүгенге көндә Рейтинг дип әйтәбез телевизорда. Кемдер бар не рейтинговый шоу, кемдер бар рейтинговый. Безнең менә реалити шоу рейтинг белән. Ничә мең язылучы бар? Хәзерге вакытта 78,200 язылучы. Синеке Илүзә? Минем 9000 була инде. Син башлап Уже 9000 инде. Башлап кына килүче блогер инде. Син Хәләҗевтең ярдәмендә шулай популярлык казандың, шулай бит? Алай дип тә түгел. Үзе алып баргач, үзе кызык язулар язгач, үзенең дә өлеше бар. Мин аркылы теге кызык алып бармаган булса, аңа кеше кушылмый. Шуңа күрә аның да зур эше бар. То есть 50-га 50, 50-50, 50-50. Аңлашылды. Тик шулай да менә син аны билгели башлагач кына бит инде. Минем Илүзәм дип билгели башлагач кына кеше аның битенә кирип карый. Шулай. Дөрес инде, мин аннан чыгып китәм, карамыйм. Ансы шулай инде. Син дә блогерлык һөнәренә иреңнән өйрәнәсеңме? Ул миңа инде кайбер ниләрне ничек куярга, кемгә ничек икәнен, ничек пост куярга икәнен өйрәтеп барды да, һәм аннан өйрәнеп. Аның үзенең тәртипләре дә бармы әле? Тәртипләре бар, менә әле шулай өйрәткәч хәзер, әйтәм, моны өйрәтәсе калмаган дип, чөнки. Сине дә арттырамыни? Арттыра, безнең статистика карасаң, мәсәлән, минем 78 мең, аны 10 мең, аны күбрәк кирип карыйлар. Карыйлар да язылмыйлар, теге спецагент кебек керәләр дә, карыйлар да тикшереп чыгалар да чыгып китәләр язылмыйча. Син аны каян беләсең, кем кергәндә, кем караган? Лайклардан Кем икәнен түгел, статистика бар. Чөнки, мәсәлән, 10 мең язылучы, атна эчендә 27 мең кеше кирип карый. Мин андай актив блогер булмагач белмим инде ул теге. Хәзер җиңел бөтенсен карага. Ул статистиканы блогерлар гына карый аламы? Әллә мин үземнең битемне үзегез дә карый аласыз? Facebook'ка бәйләсәгез, бөтенсен карап була. Бөтенсен карап була. Аңлашылды. Ничә яшен, кайда, нинди шәһәрдән кергәнен бөтенсен. Менә сез бу сезнең образлар гынамы? Әллә сез чыннан да менә тормышны ничек бар шулай күрсәтәсезме Instagramда? Әллә бу образлар гынамы? Җавап бир әле. Мин бер нәрсәдә яшермим, ничек бар, шулай күрсәтәбез инде. Һәм Ринат үзенә савса төшергәндә, мәсәлән, авылга кайткач инде без әллә ни кылындык дип, без ничек бар, шулай кызык итеп төшерәбез дә, һәм инде уланы. Тик шулай да синең әйткәнең бармы? Мин бу видеода ямсыз төшкәнмен, куйма моны дип кисеп алганыгыз бармы? Бар. Мин үзем яшамасам, матурым куйма инде аны дип, шулай алып инде дип куябыз. Син таңлыймсың? Әллә әйтәме? Юк, мин менә авыл темасын төшерәм, кызык булса инде, ул кызык миңа да ошаса, ул кызык ярарын калсын дигән дә, ул хакыйкатә ул элегрәк шулай да, хәзер инде мин иләштем, ул керде. Менә шушы тормыш рәвешегезне яманлаучылар, бик ошатып бетермәүчеләр бардыр инде. Андыйлар юк түгелдер. Без инде аларны хейтерлар дип әйме. Хейтер ул татарча ничек була инде? Хейтер безнең телдә? Хейтер шул теге диванда утыручы войска дип әйтәм, диванный войска. Ләкин инде конструктив критика булса, без аны әйбәт дип кабул итәбез. Инде менә бар теге мәгънәсез алар теге сүгенү сүзләр язалар. Шундыйлар. Аблай күбрәк позитив, яхшы гына язалар. 100% дисәк, шул 0,5% бар инде менә шундый хейтерлар. Аларга нәрсә өчен кирәк соң бу? Аларга акча түлиләрме аның өчен? Юк инде, мәсәлән, менә кичә
кибеттә алтын әйбер алдык та инде менә мөселманнарга ярамый дип язалар, күбесе язалар, менә ошондый тәнкыйть рәвештә язалар, нигә алдың дип, теге менә бул да инде бер төрле критикага керә бит инде. Мәсәлән, киенгәндә, мин гел кепка киеп төшәм, түбәтәй түгел, нишләп татар син татар малай дип әйтәсең үзеңне, кепка киеп йөрисең. Менә шундыйлар инде, ул теге бик начар да тәнкыйть түгел. Менә алар үз фикерен әйтәләр инде. Ул булырга тиеш, без аны теге кабул итәбез, ләкин мин әйтәм, 21 гасыр минем инде үземнең имидж образ бар, шуңа күрә гафу итегез, менә шулай дип. Ансың күз тидермә дип гел язалар инде. Мин әйтәм, без әйтәм блогерларның әйтәм иммунитет. Шуңа күрә без менә ул тәнкыйтьне әзрәк йомшартып, аларга җавап бирәбез, гел җавап бирәбез. Юморга барырга тырышасыз гадәттә. Син элегрәк бит инде менә мин өйләнәм, мин туйга акча җыям, шуның өчен реклама эшлим дидең, акча эшлим дидең. Ә хәзер нишлисең инде? Хәзер рәхәткә чыктык. Акча бер керә башлаган. Ул барыбер кешегә авыр булмасын дип, барыбер теге авыр кермәсен реклама дип тырышабыз. Мәсәлән, атнасына берәү булса, менә безнең дә күңел тыныч, язучылар да язмыйлар тәнкыйть итеп әйме. Димәк инде менә бер ай эчендә 4 булса, ипотеканы әйбәт җиңел түләнә, квартплата да түләнә, хәзерәк киш белән чыгарга да акча бар дип, менә шуңа күрә инде дәвам итәбез. Шуңа карамастан хәйрия темасына гел күтәрәбез, гел күбесе уйлый гел акча куябыз дип, акча түгел, без аны бушка да куябыз. Мәсәлән, берәр татарча тапшыру бар икән, берәр юмористик татарча нәрсә икән, яңа гел куям, афиш итеп, бушлай акча алмыйча, әзрәк популярлаштырырга, кеше белсен дип, барсыннар дип. Шуңа күрә Хәзер ТВда әле яңа канал, син бит инде бездән акча алмассың, шәт, менә безне рекламалау өчен. Уйлармын әле. Юк инде, әлбәттә, менә без чын күңелдән монда килдек, менә сез чакырдыгыз, без әзрәк планнарны да алмаштык, әзрәк беренче әйтәм, мотор әйтәм, беренче тапкыр барабыз, гаилә белән әйтәм, барыйк әле әйтәм, бул кирәк нәрсә. Минем дә Илюзаның мәсәлән фикерен тагысы килә, менә шулай теге. Ләкин Илюза үзенең фикерен әйтергә бик ашкынып тормый. Тыйнак татар кызы буларак дәшми утыра. Илюза син дә. Яла әзрәк практикасы юк, менә шулай теге телевидениедә утырга. Ну, ала бирсә, өйрәтәсең. Үзе өйрәнә. Ярар. Әйдә берәр нәрсә сөйләйин Илюза, кем булып эшлисез? Сез бит инде менә блогерлыктан гына килгән акчага яшәмисез, билгеле? Ипотека түләргә кич белән чыгып керергә акча җитә дисең дә син шулай да бит инде сез хөкүмәт эшендә хезмәт куясыз. Бик дөрес. Кем сез хезмәтегез буенча, һөнәрегез буенча? Әйтеп китим, мин ул темага гел күп сөйләргә яратам. Мин үзем 17 яшьтән эшли башладым, бик күп эшләр алмаштырдым. Мин телефонда да саттым, мин сварщикта булдым, мин охранда да эшләдем, банкта да 5 ел эшләдем мин. Тәгәрмәчләр саттым, бик күп һөнәр тупладым мин үземдә. Хәзерге вакытта Центр креативных технологий Луна дигән, без төрле шәһәр күләмендә, республика күләмендә бәйрәмнәр ясыйбыз. Ул инде теге кем җырлаудан башлап, теге пожар машиналардан башлап, менә шулай бөтен под ключ дип атыйбыз инде. Шундый зал бизәүләре барсын. Әйе. Менә бөтенсен. Ә сез? Илюза, мин дә әйтеп китим инде, Илюза һәрге вакытта эшләми, но без аны язылышырга бик әйтмибез. Ул туйга кадәр эшләде. Туйдан соң инде ул мегада эшләгәч, графиклары ошап бетмәде? Мин әйтеп китәм. Мин үзем техникум связины бетердем, 1 класстан китеп, аннары соң дипломны алдым да, мин эшкә урнаштым мегада, торговый центрда. Дизайн дигән кибеттә 1 ел эшләп чыктым шунда. Һәм инде унтырмый график начар иде. Акча совет белән инде. Анда 10-нан 10-га кадәр мәле? Анда 10-нан җәйкен, кыш көне 10-нан 10-га хәтлек иде, һәм җәйкене 10-нан 11-га хәтлек. Һәм инде без 11-га хәтлек кенә калсак та, без 12 бердә дә кайта идек. Чөнки залны җыештырып, инкассацияларны җыеп шулай. Мин бик ошап бетмәде, шуңа күрә әйтәм, минем бер төрле менеджер булырсың, акчасына көлеп әйтәбез, акчасына әйтәм түләрмен. Давай зинһар әзрәк бергә булыйк дип. Хәзерге вакытта менә бергә эшлибез. Үзеңә күңелсез түгелме өйдә утырырга? Юк, мин дә хәзер Ирнаттан өйрәндем. Мин дә теге Instagram челтәрләрен үзем алып барырга тырышам. Кешеләргә кызык булсын дип. Ул үзе бер зур эш ул, алып бару. Шулай, аның бик күп вакыт кирәк бит аңа. Менә теге өйдә утыру дигәч, әзер көлеп куйдым, без
җәй көне сәяхәттә булдык әймен Татарстан буенча. Без гел бөтен җирдә йөргәлибез, гел бергә йөрергә тырышабыз, чөнки мин үземне бер үземне уже кабул итмиләр. Әле җифтең кайда дип, Илүзә кайда дип бөтен Илүзәне белә. Шуңа күрә без инде менә бер татар блогердан менә шулай гаилә блогерына әйләнәбез инде. Безне гел икебезне көтәләр. Бөтен кеше күрәсләр килә, селфи төшерер икебез белән бергә. Шуңа күрә без инде уже татармай түгел Син уже. мондай популярлыкка әзер идеңме соң? Бу сине кыйынлык тудырмыймы синең өчен? Баштан әзер түгел идем, кыйынрак ялдырта иде. Аннарсы инде Ринат куя бара-бара ничектер ияләштем. Үзем дә хәзерге вакытта уже үземнең дә куясым килә. Теге кешеләрнең мнениеларын тыңлыйсым килә инде. Начар да Гел шулай игътибар үзәгендә булу ардырмыймы ул? Берәр атнагамы күпсен һич булмаса җавап бер көнгә генә булса да Инстаграмны, Ютубны, телефонны гомумән сүндереп куеп, үзегез өчен генә яшәп карыйсыгыз килмиме? киләдер дип уйлыйм. Юк, менә мәсәлән, кеше бит ничек итә? Менә мин аны Илүзәгә әйтәм инде. Кеше безне Инстаграм аша гына беләйме? Без бит тормышның 5-3% гына күрсәтәбез. Мәсәлән, менә мин бүген шәһәргә кайткач әтияне янына, мин ял итәм Инстаграмнан. Мин иртә белән бер фото куям да, элек әзерләнгән. Уже көне буе ял итәм. Ләкин аны кеше Ринат көне буе Инстаграмда утыра дип уйлый. Инде шуңа күрә аерым теге отложенный постинг бар. Аны куйдың да син ярхатлап ял итәсең. Кеше инде менә көн сайын уйлый дип, көн сайын утыра дип уйлый. Минем вакыт ял итәргә күп. Менә Илүзә теге начинающий блогер булгач, өйрәнә торгач, күбрәк вакыт үткәрә. Мин инде бер төрле профессионал булгач, мин уже аерым 1-2 көн эчендә дә менә теге материал әзерләп куям. Шуңа күрә миңа җиңел. Минем дә әйтеп китәсем килә. Ринатның кай вакытны интернеттан ял итәсе килә. Менә мин үзем куйгачтан инде интернет челтәренә киресенчә кереп кызыксынып карыйсым килә. Нәрсә язганнар икән? Ничә комментарий, ничә лайк. Күпме просмотр икән? Шулай. Дусларым, берничә мизгелдән без сөйләшүне дәвам итәрбез. Әлегә даими сәхифәбезгә тукталыйк. Demek, Mi'raj kişesi anın turunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadislerinde kile İsra suresinde anın turunda eğitile. Allah subhanahu ve teala İsra ve Mi'raj turunda ayrım etken Kur'an-ı Kerim'de İsra ol bir ayrım bir vakıga, Mi'raj ol bir ayrım vakıga. Subhanellezi asra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aqsa. Yani pak bulduğu Allah Teala özünün kılın yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ni Haram məşdindən Aqsa məşdinə köçərgən. Həm indi mənə şuşu İsradan başlanan Mi'raj. Peyğəmbər s.ə.v-ni Aqsa məşdindən 7-ci qat kökə qədər, hətta ondan üstünrək də Sidratul Muntaha deyib atalau. Ayşan mənə bütün kişinin akılına sığmayan nərsələrini Allah təala göstərdi. Mi'raj kişisində. Sidratul Muntaha ol konечный lotus deyirlər indi. Anda bütün bir yox deyirlər indi. Amma Allah Teala onun o пространство içində түгел. Onun orunu yox, пространствосы yox. Onun indir bir bilgilənən təgə otura тұрған orunda yox. Ne времени, не в пространстве deyirlər Allah Teala turanda. Mənə şol Peyğəmbər sallallahu əleyhi Mi'raj kişəsində nəsə bilən kelib çıxdı şuşa Mi'raj kişəsi onun ağası Əbu Talib ömrü boyu onu tərbiyələb östürgən. İn yaratqan xatını Xədicə vəfat bola. O 1 yılda bütünüzü. Ham o bir zor qayğı keçirə 53 yaşında. Ham Allah Teala onu özünün tərəfinə mindirə. Tən bilən, ham can bilən. Ham indi şuşu tünni Allah Teala Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi və səlləmə cənnətni də, cəhənnəmni də, axirətni tolusınca, barzaxi turmuşlarını bütün peyğəmbərlər bilən işraşdıra. 124 min peyğəmbər var, bütünüsü bilən də işraşa. Cebrail aleyhisselam hatta anda min almadı. Yəni, başqa peyğəmbərlər məsələn, bütünüsü silab gedirlər. Cənnət var, cəhənnəm var, ham başqalar. Əmmə Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi ve sellem silab günə şiklənmədi. Olanda özü barıb qayıtdı.
ул үзе үз күзе белән күреп кайтты. Җәннәтне дә, җәһәннәмне дә, 7 кат күкне дә, 7 кат җирне дә, андагы пәйгамбәрләрне дә, андагы әһелләрне дә, андагы кешеләрне дә, хәтта вафат булган инде җаннары кыямәтне көтеп утырган кешеләрне дә күреп кайткан. Һәм шуннан соң ул бер кайчан да көлмәгән. Шушы төннән алып, алар бер Пәйгамбәр саллаллаху алейһи көлгәнен бер кеше күрмәде. Елмайды, ләкин көлмәде бүтән. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям шушы төндә Аллаһ субхана ва тааладан бер әйтергә кирәк фәрман ала. Намаз укырга Аллаһ Таала әмер итә шушы төндә. 5 вакыт намаз менә шушы төндә Аллаһ Таала әмер итә. Башта Аллаһ Таала әмер итә 50 вакытны. Аннары Муса алейхиссалам ул теге күктән төшә бит инде. Төшкән сайын кире аска Муса алейхиссалам әйтә: "Синең уммәтең 50 вакыт намаз күтәрә алмый, бар Аллаһ Тааланың киметүне сорады." Шулай берничә тапкыр белеп төшә, Пәйгамбәрбез 5 вакыт намаз төшкәнчә. Тагын киметүне сорады Муса алейхиссалам. Юк, мин бүтән сорарга уялам ди. Шунда Аллаһ Таала әйткән, әгәр дә 5 вакыт намаз укысагыз, 50 вакыт намаз кебек була диде. Һәм мөэминнең мигражы ул намаз диде Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям. Аллаһ Таала белән сөйләшә ул төнне, турыдан-туры. Мәсәлән, Коръәнне, менә бу китапны Җибраил алейхиссалам тулысынча Коръән китабын иңдерде 23 ел дәврендә Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллямга. 23 ел дәврендә Җибраил алейхиссалам шушы китапны Пәйгамбәрбезгә иңдерде. Ләкин Бақара сурәсенең соңгы 2 аятын Җибраил алейхиссалам иңдермәде. Бақара сурәсенең соңгы 2 аятын Аллаһ Таала Миграж кичәсендә турыдан-туры Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллямга бирә. Алар бер-берсе белән сөйләшәләр шунда. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям шушыннан кире җир йөзенә төшкәч, әнә ул хәтта галимнәр әйтәләр, тарих галимнәре, ислам галимнәре, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям кире Кәгъбәтуллага килеп төшкәндә, яткан урыны суынып бетмәгән була ди. Ягъни вне времени, не в пространстве, шушындай җирдә Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям була, анда вакыт юк. Анда вакытның микъдары юк. Ләкин шул вакыт эчендә ул бөтен дөньяны, икенче дөньяны, ахиратны күреп кайта. Аллаһ Таала белән сөйләшеп кайта. Ул безнең акыл белән үлчәп карасаң, анда бәлки бер ай үткәндер, бәлки бер атна үткәндер, аны әйтеп булмый. Ләкин ул кайтканда әле суынмаган була урын. Вакыт туктала аның өчен дип әйтәләр галимнәр. Һәм инде менә хәтта үзебез дә йоклаган вакытта бер генә минут йокладың, әмма ләкин әллә нинди төшләр күргән мөмкин. 1 минут эчендә. Менә троллейбуста, автобуста йөргән кешеләр белә инде аны. Арып йокыга китәләр, 1 минут йоклады инде ул. 1 минут эчендә әллә нинди төшләр күрә. Бабасын да күрә, әбисен дә күрә, әллә кая барып кайта ул. Бер атналык бер төш күрә ул 1 минут эчендә. Бер атна нинди бер гамәл эшләгән бу. Кайдыр барган бу, нәрсәдер эшләгән бу. Так, әзрәк кенә бәрелде, тәрәзәгә автобусның уянып китә, караса 1 генә минут йоклаган. Бер гасырлык, бер атналык, бер айлык төш күргән мөмкин кеше. Шуңа күрә бунда гаҗәпләнерлек нәрсә юк. Аллаһ Таала өчен вакыт ул бер нәрсә түгел, чөнки ул вакытны Аллаһ Таала бирде безгә. Без кай вакытта хәтта кызганычка каршы кешеләр әйтәләр шулай. Вакыт юк дип. Намаз укырга вакыт юк, эшләргә вакыт юк. Менә шушы кыйссадан кеше аңларга тиеш. Вакыт ул Аллаһ Таала биргән безгә. Вакытны Аллаһ Таала яраткан. Ул аны безгә биргән. Һәм инде ул безнең өчен ул вакыт дигән төшенчә бар. Аллаһ Таала өчен һәм ахират өчен ул вакыт бераз киңрәк мәгънәдә. Бәлки анда андый үлчәмдә түгелдер, бәлки андый микъдарда түгелдер. Бәлки анда башка төрледер. Ләкин вакытны Аллаһ Таала бирә. Әгәр дә кеше 5 вакыт намазын укып, гамәлендә башкарса, эшендә башкарса, минемчә Аллаһ Таала шушы эшләгән кешегә вакытны ничектер бәрәкәтен бирәчәк. Ягъни вакыт аңа әзрәк күбрәк кебек тоела башлый. Һәм инде ул бөтен нәрсәгә өлгерә башлый. Намазсыз кеше ул бер нәрсәгә өлгерми. Шын мәгънәсендә бер нәрсәгә өлгерми. Чөнки шайтан да эшли бит әле монда. Ты что, малай, хәзер малай моннан китәсең икән?
Шундай бай кешеләр килә синең яныңа, прибыльне югалтасың. Куркыта. Bir кеше намазында калдыра, шуның аркада. Ала ул прибыльне бәлки. Миллион сумын сата бәлки аны миллионга. Лекин ул миллион аңа бер көнгә җитмей югала да китә. Ягъни бәрәкәте юк. Менә әйтәләр бит. Аллаһ Таала Кур'анда әйтә: "Мәсәлухум кәмәсәлилләзи истауқада наран, фәләммә адаат ма хавлаху захабаллаху бинурихим." Аларның мисаллары ди, менә шул намаздан ерак булган, диннән ерак булган, һәм инде материализм белән генә яшәүче кеше ди, алар кемгә охшаганнар? Менә шушы учак яндырып җибәргән кешегә охшаган ди. Бер заман ди, Аллаһ Таала шушы учакны ничә ди? Учак янып китә, но учакның нурын ала ди. Учак бар, нуры юк. Аңлыйсыңмы мен мәгънәне? Ягъни яктылык юк, бәрәкәт юк, тынычлык юк, рәхәтлек юк. Ул бар, ул яши. Ләкин нуры юк. Файдасы бармы бу тормышның? Әлбәттә юк. Шуңа күрә Миграҗ ул безнең өчен бик зур бер дәрес дип әйтер идем. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Хозур ТВ каналында хәерле сәгатьтә тапшыруы. Бүген бездә кунакта блогерлар Татар Малай һәм Татар кызы. Ягъни Ринат һәм Илүзә Галиәхмәтовлар. Ринат, хәдистә менә шундыйрак сүзләр бар. Мөселман башка мөселман кешесенә бер кайчанда кул белән дә, тел белән дә тимәс зат. Миңа калса синең Instagram битең нәкъ менә шушы гыйбарәгә, шушы хәдискә туры килә. Бик дөрес. Мин дә үземнең сәхифәне хәләл дип әйтәмәйме? Мин кеше турында бик сәясәтне яратмыйм, кеше турында нәрсәләр гыйбрәтләр язарга яратмыйм мин. Гел яхшылык, гел позитив. Бер мисал китерәм. Бер ел элек автобуста бер яшь малай бер әбигә урын бирмәде. Шуны төшереп алдым да, аның турында яздым. Нигәдер уйладым, мине якларлар дип, молодец, менә шулай урын бирә кирәк. Юк, яртысы яманлады. Син кеше турында алай язарга тиеш түгел. Ул дөрес түгел, бәлки кешенең аяклары авыргандыр, кайгы вакытыдыр, шуңа күрә инде шуннан соң үземә зур шундый әйбер куйдым. Дәрес алдым, үзең сәхифә булгач, үзең турында сөйлә, гыйбрәт сатма, әйбәт бул, яхшы бул дип, менә шулай уже алдым мин үземә шундый нәтиҗә чыгардым. Аңлашылды. Шундай әйберләр бар. Ә син үзең басып бара идең инде вакытта. Мин утырып барадыр. Ни өчен син торып урын бирмәдең? Мин еракта утырдым, анда бик кызык хәл иде. Әле кондуктор да әйтте ул малайга бас дип, без инде ул басмагач аптырап киттек, артта бөтен 2 урын турып басты инде, без аны турып бастык. Ансы инде утырга, мен утырга уже уйлар да юк иде. Бөтенебез утырып бастык. Бу урыннар буш, без басып торабыз әйдәк. Шуңа күрә инде менә җинчакты төшерәм дип аны сөйлим дип. Аннан соң инде бетердем. Ул закон буенча да дөрес түгел икән, аны юристлар күп язды. Син кеше рәнҗетергә тиеш түгел. Синең ахват синең зур. Шуңа күрә давай хөкем итәргә безнең хакыбыз юк шулай. Бик дөрес ул. Нәтиҗәләр чыгарды мин үземә. Башкаларга да нәтиҗә булгандыр мин шундый. Ә ул иптәш үзе урын бирмәгән иптәш язмадымы? Мине ем ул сәлам. Юк, аннан соң инде мин аны икенче төрлерәк яздым, барыбер яздым мин аны икенче төрлерәк. Мин анда ул вакытта Ждун дигән бик кызык персонаж бар иде. Шул малай өчен Ждунны куйдым да инде и язганны әкият дип яздым. Борын заманда яшәгән ди малай дип, менә инде аны ул бар мисал итеп калдырасы калган инде. Персонажсыз, кешесез, но менә барыбер кешегә менә урын бирегез дип менә ул теманы күтәрәсе килгән иде. Мен әзер переиграл. Аңлашылды. Димәк, блогер булу бу әле драматург булуны да таләп итә, язучы булуны, журналист, фотограф, кем анда тагын, видеограф, монтаж. Буларны яңадан өйрәнергә туры килдеме менә бу эшләрне, бу һөнәрләрне? Моны яңадан, моны укып, карап, кешедән киңәш алып, хәзердә менә, мәсәлән, минем укучым була инде Илүзә үзе монтаж ясый. Миңа мәсәлән кызык аның ничек ясаганын карарга, ничек нәтиҗәсен карарга. Журналист ягыннан да укыйм, аннан соң журналистка түгел, төрле блогерларны карыйбыз, үрнәк алабыз, ничек иткән микән, төрле, мәсәлән, мин лидерлар турында укый башладым.
Без бит менә барыбер кеше күп карый. Ничек аларга влияниенең татарчасы ничек әле безнең шул ничек аңа тәэсир итәргәме? Гел көн сайын үзебезне арттырабыз, үстерәбез, көн сайын яңа һөнәр, көн сайын яңа информация, әйбәт булырга дип, күбрәк кешегә файда китәргә дип, шуңа күрә без супер менеджерлар инде. Моны үзлектән генә өйрәнәсезме? Әллә инде ниндидер бер махсус мәктәпкә барып өйрәндеңме? Менә шул монтажлауны, берәр белгән кешедән өйрәндеңме? Үзем өйрәнеп, хәзер безнең җиңел смартфонда бар төрле приложениелар, әле бушка да бар иде, хәзер сатып та алабыз. Бик җиңел, үзең өйрәнеп, һәр нәрсәне эшләп була, үзең өйрәнсәң, үзең карасаң, үзебез инде, чын күңелдән үзебез. Мәсәлән, мин үзем. Син инде ирең өйрәтә, шулай Мин бит? инде интернет өйрәтә, була шундый ниләр, мин нәрсә чыгарасым килсә, минем телефоным iPhone булгачтан, мин интернетка әйтәм, пожалуйста, миңа татарча җыр белән куеп бир әле дип, үземнең ясаган видеомны җибәрәм дә, һәм инде миңа татарча музыка белән куеп җибәрә. iPhone-да андый мөмкинлек юкмы? Анда андый мөмкинлек бар инде, просто аңа акча түләргә кирәк. Android-та җиңелрәк, без инде рәхәтләнеп интернеттан алабыз да, төрле җирне куя алабыз. Ну, ала бирсә, бәлки быел инде телефон алмаштырырбыз, кирәк менә шул блогерлык аркасында яңа телефон дип матурым хыяллана. Аңлашылды. Менә язылучыларны, ягъни подписчикларны кызыксындыру ниләре бардыр бит инде сезнең хәзер, хәйләләре ниндидер. Безгә дә бер-ике серне шишеп китмәсез микән? Китәбез хәзер Илүзә үзенең берничә серен ачаннан соң мин ачамыйм матурым. Юк, ул син итәле. Син ачмыйсыңмы ни? Серләреңне? Серләр инде монда беләсез ничек, анализлап, төрле постлар карап, беләбез Башта кешенең. куеп карыйсың инде. Теге темага, бу темага. Инде ул электән килгән нәрсә, менә куеп карыйсың, бу тема ошый микән, киткән микән, комментарийлар, лайклар күп микән, шул бит аның теге актуальлыгын карыйсың. Шуннан соң инде, мәсәлән, табигатьне куйдың, шул кадәр лайк. Аула килеп, авыл табигатын, әби бабайны төшерсәң, күбрәк. Димәк инде монда ак каен гына ярамас, ак каен янына әби белән бабайны утыртып төшергә кирәк. Шуның аннан соң инде безнең балалар темасын бик яраталар инде, өлкәннәр темасын, сугыш темасын, туйлар темасын, күп теманы шул хәтирәләр темасын инде менә тегелеклектән менә язсаң берәр шул пост теге. Менә без менә элек бәлки чакта дип бөтенсә менә шулай дип ашау темасын теге яраталар. Шуңа күрә аннан соң инде тормышта ничек бар, шулай берендә күрсәтсәң кешегә җиңел, якын, ул аны үзен шулай хис итә. Без дә шулай итәбез дип, безнең дә шулай дип. Димәк, гадирәк булган сайын кеше аны аны кабул итә. бик дөрес, менә нәтиҗәсен килдегез. Сер юк аның. Менә ничек бар шулай төшергәч, ул кызык, актуаль һәм инде бер серсез. Менә бит Гади булырга тырышырга инде. Миндә инде элек берәр пост кергәндә, ике генә җөмлә яза дирем дә көтеп җибәрә дирем. Бернәрсә берәр сорау бирдек, кешене кызыксындырды. Әлбәттә шулай, менә берәр сорау бирсәм, кешеләр рәхәтләндереп җавап бирәләр инде. Үзеңә дә кызык, менә шулай икән, булай икән дип карап утырырга. Фикерләшергә, менә фикерен белергә. Бүген мин дә кайткач берәр сорау биреп карыйм әле подписчикларыма. Аннан соң менә Илүзә элегрәк, мәсәлән, берәр җиргә бара, анда эше буенчамы, анда и бер атнан соң шуны куя. Ул инде актуаль түгел. Мин аңа гел әйтәм, менә ничек бар, менә бүген икән, бүген иртәгә сиңа куярга тырыш, ул теманы күтәр. Мәсәлән, менә бүген кояшлы көн, ул фотоны куя, иртәгә яңгырлы көн, бары кызык түгел. Ничек бар, менә шул онлайн булсын, менә кешегә җиңел булсын, онлайн булсын. Хәзер инде үзен аптыратып бетерәм. Бит моны куярга кирәк дип, куярга кирәк дип. Серләр шундый. Ринат әйтәле, менә татар малай, татар бабай проектына хәле барып җитәр микән? Барып җитәр дип уйлыйм. Ләкин инде татар малай бренды калыр улаймы? Балаларыма калыр, бәлки кызларыма калыр. Була димени сезнең? Әле кем буласын билгеле түгел, мин инде булай уйлап әйтәм инде. Вот. Күп кеше әйтә инде, син хәзер башта буйдак идең, ярар татар малай, хәбит син үсәсең, хәзер син татар егет булырга тиеш, татар ир, төрле исемнәр уйлап чыгаралар. Ләкин инде татар бабай да булам инде.
Ләкин аны әйтәм бит бренд үзгәрмәс, Татар малай дип калам мин. Менде бер-ике эш көнлек кенә әле шуның турында уйлаган идем. Әйтәм менә олыгайгач инде ничегрәк куер икән, ничегрәк төшерер икән, нәрсә дип сөйләр икән дип. Анда инде балалар белән кызык. Алар аныкларын сөйли башлый. Безгә җиңел контент дигәч, менә контентны бөтен кеше белән, материалны безгә тормыш турында сөйләп баргач, безгә җиңел. Безгә уйлап чыгарасы юк. Без бардык менә тапшырдан соң авылга кайтып килербез, авылны төшерәбез әйме. Шуңа күрә тормышта ничек бара, шулай мин инде үсә барабыз. Шулай менә просто Татар малай булып кала инде исемеңдә. Әле күбесе именно исемне белми әле. Урамда киләләр, Татар малай. Ул беләсең ничек шулай рәхәт теге Татар малай дигәч, әйтәм рәхмәт. Әле бит сезнең тагын берничә аккаунтыгыз бар анда. Татар Family тагын нәрсә анда. Алары каян килеп чыккан нәрсәләр. Бер генә аккаунт җитмиме сезгә? Бер генә аккаунт җитә. Мин үзем ашарга пешерергә яратам, Илүзә бик матурдан, бик тәмле пешерә. Без инде әйтәм интернетта әзрәк бу җитми. Шул татарча булсын дип, милли булсын дип, әйдәле менә шуны сәхифә ачыйк әле, Татар гаилә дигән. Ләкин инде менә без аны соң арада җәйләр көне, яз көне әкрен алып барабыз, чөнки вакыт та юк. Әле ирендерә дә инде. Анда инде без үзебезнең пешергәннәрне куябыз. Шуңа карамастан иремеш алып барабыз, кеше белсен, кеше карасын. Русчада язабыз, татарча да, чөнки безнең милли ризыкны бөтен халыклар ашый әйме. Без теге аерым татарлар өчен генә түгел. Татар суперстар дигән бар безнең, анда инде мин аны яңа блогерлар, яңа вайнерлар мәйданчыгы дип әйтәм. Анда кемнәр милли җанлы материал төшерә икән, мин аларны куярга тырышам. Алар теге танылсын дип, алар да татар интернетына күбрәк контент кертсеннәр дип, чөнки безнең яшьләр интернетта әзрәк телевидение үз эшен эшли инде, без интернетта үзебезнең эшлибез дип, менә шундый хисләр белән алып барыла инде аккаунтлар. Шундый. Менә син аларны Татар суперстарда рекламалыйсың, алар менә сине узып китәрләр дип, аларның подписчиклары күбәер дип курыкмыйсыңмы? Бер дә курыкмыйм. Менә андый мисал бар. Без менә Илназ белән танышканда кызык-мызык белән әйме, әле ул минем бер 15 мең иде. Хәзер минем 77дән артык китте инде, аның 100 меңнән артып китте. Моны инде русча әйткәндә ученик превзошел учителя дип. Киресенчә миңа ул әйбәт, күңелле, менә шулай алдан да баргач, мин барыбер теге тынычланам, чөнки барыбер беренче татар инстаблогеры дигәч миңа, инде хоть мәйтәм башкаларына миллион булсын. Миңа шулай дип әйтсәгез, миңа шулай дип әйтсәгез, мәйтәм минем күңелем була. Шуңа күрә бер дә кайгырмыйм, киресенчә миңа рәхәт алар. Менә без куйгач килеп чыктылар дип, без аны гел үрнәккә китерәбез. Андый мәсьәләләр бик күп, теге мисаллар. Без куйганнар, алар инде танылып киткәннәр. Ул рәхәт бәсме, прям әзрәк улы эшләгән кебек була ул, әзрәк файда китергән кебек. Шулай, милләтеңә. Әйе. Гүзәл, син әйтер сүзең юкмы? Алай булай. Юк бу инде. Менә ул сәхифәләр турында, Татар Family турында. Ярар, әйтәм. Җәй көнне менә күбрәк мин хисләнәм пешерергә авылда нигәдер. Берсендә инде мин прям бер көнне прям күп әйберләр пешердем инде, һәм тактам әйбәт иде инде, камерада гына шәп чыкмаган иде. Һәм ул тактаны минем шундый матур иттереп ниттеләр инде, әйттеләр. Менә тактаң наумаштыр, ни дип, безнең халык тегени түгел, тактага ниттеләр. Мин зато матур иттереп пешердем, матур куеп скирттем. Шул тактама бәйләнделәр инде вакытны. Ай, әдәм баласы таба инде һәр вакыт. Тәнкыйть итәр. Тәнкыйть дигәч, әзрәк кызлар инде ул шул бәлки шуның өчен уже пешермәй башламады инде үзәгә язгач. Ашты тамам сине? Юк, аннан түгел, төшереп дим инде, төшереп. Анасын битәр, менә бер кысты буен пешерәсең, аны 20-30 минутта пешереп була. Төшергәндә, аны 3 сәгать пешерәсең. Малай тамак ача, әйдә төшермибез, ашыйбыз гына дисең. Шундый мисаллар да бар. Димәк, блогерлыкның шул ягы авыр, син төшергән нәрсәләреңне идеаль итеп күрсәтергә тиешсең. Тапта, бәрәңгең, бөтенсе пычагың, бөтенсенә бәйләнәләр. Бөтенесе яңа булырга тиеш, кибеттән алган гына, ул одноразовый булырга тиеш, яңа 1000-гә пычак алдың, икенче көнгә икенче пычак булырга тиеш, ул һаман шулык теге, шул бер кием белән йөрмә, шул берәй-берне төшермә. Син бүтән халатың юкмы әллә дип язалар инде, әгәр һаман бер киемнән төшсәң. Иммунитет, әйтәм, безнең әйтәм, иммунитет. Иммунитет, әмма син күңелеңә якын аласың бугай үзе. Әзрәк күңелемә элегрәк якын аладыр дим. Хәзер инде яшәмәе. Төрле кешенең мнениесе
Була бит инде шуңа күрә. Бөтен кешегә дә ярап Ияләштем. булмый диген дә син. Үз эшеңне эшли бит. Салават абый, мишли үзеңә кул шакмасаң, беркемдә кул шакмый иде. Шулай. Сез шундый позитив кызлар, егетләр. Рәхмәт сезгә бүгенге тапшыру өчен. Хәзер тапшырудан соң мине берничә нәрсәгә өйрәтерсең. Обязательно. Минем берничә сорауым бар. Инстаграмга Рәхәтләнеп, серләремне ачам, сөйлим барысында. Рәхмәт, бик зур сезгә. Барлык аккаунтларыгызда гөрләп алга таба чәчәк атсын, язылучыларыгыз күбәйсен, милләтебезгә файда китерә торган татар егете, татар кызы булып шулай алга таба яшәгез. Киләчәктә сезнең аккаунтларыгыз аша сезнең балаларыгызны, аннан соң оныкларыгызны карап хозурланырга язсын Ходай. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Рәхмәт, бик күңелле булды. Исән сау булыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, бүген Хызур ТВда кунакта хәерле сәгатьтә тапшыруында Татар малай беренче инста-блогеры Татар малай һәм аның хәләл җефете Илүзә булдылар. Гали Әхмәтовлар гаиләсенә рәхмәт әйтеп, сезгә исәнлек, саулык теләп, сау булашабыз сезнең белән.